Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте менән без ошо матур дөньяга килгәнбез. Бер туктаусыз ашап-эчү, күңел асу өчен түгел, Аллаһтың кушуы менән без йер йөзенә гыйбадәт кылу өчен яратылганбыз. Хынаусыз да булмай бу тормышта. Хикәлтәле юлынан анһат кына үтеп китермен тимә. Хатта кайһы сакта үзебезне югалтып та алабыз. Мин кем икәнмен дип үзен таба алмай йөргәндәр, бер-беренә кызып, насар уйдар, яман нияттәр менән яшәгән кешеләр ни өчендер күбәеп киткән һымак һуңгы вакытта. Насар гадәттәребез нименән килеп сыга? Аллаһы Тәгаләне белмәүдән. Безнең үзебезнең барлыгыбызды, безнең үзебезнең ни өчен бу дөньяда яшәгәнебезне, ниятләребезне дөрес куя белмәйбез. Шул белмәгәнлектән тигәстә, был нимәгә барып терәлә? Гыйлемһезлек. Шуңа әлхәмдүлилләһ, әгәр дә без Аллаһы Тәгаләнең кушкандарын матур итеп, бер-беребезгә өйрәтеп, өйрәнеп, шуныга ияреп яшәйбез икән, без был дөньяла гына түгел, ике дөнья бәхетенә ирешәбез. Һәм моны кешенең эсендә аның яне бар бит төшендә. Һәм тәне бар, нәфсе бар дип әйтәбез. Шуларды бит дөньяви гыйлем менән генә тәрбияләп булмай. Буның өчен безгә дини гыйлем кирәк. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әфәндебезнең хадисләренә килгәндә лә ул безгә күп итеп насихаттан калдырып киткән һәм улар безнең тормышыбызда эшләйдер. Алар бушка әйтелмәгән. Уларның әйткән, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән сүзләрендә зур, тәрән бер мәгънә ята. Әгәр дә анага төшеп карасаң, уларның бөтенләре безгә кирәкле. Коръән Кәримдә лә безгә кирәкле әйберләр әйтелгән. Пәйгамбер Мөхәммәд алейһиссалам әфәндебезгә кирәкле әйберләр әйткән. Шуңа ул әйткән бит инде bir kişi килеп Пәйгамбер Мөхәммәд алейһиссаламдан кәңәш сораганда, ул ага асыуланма. Тагын кәңәш сораган, асыуланма дигән. Тагын кәңәш сораган, асыуланма дигән. Шуңа бит монда безнең ябай гына бер асылыбыз бар. Мәсәлән, кеше нык асыуланып китте икән, торган хәлдә икән ул ултырһын дигән. Асыуын кайтарыр өчен. Ултырып та асыуын китмәне икән, ятһын дигән. Худырып төшеп ятып кара дигән. Худырып төшеп тә асыуын китмәне икән, тәһарәтлән дә 2 рәкәгать Аллаһ ризалыгы өчен намаз укы дигән. Һәм дуга кыл. Үзең өчен дә, һине асууга халган кешегә лә барыһына ла Аллаһтың рәхмәтен теләп дуга кыл. Шул вакытта асуу үзеннән үзе китә, иншаллаһ. Һәр бер мәсҗидтең үзенең шулай тәрбияви урындары була. Шунда барып безнең кардәшләребез дини гыйлем алһалар, бу уларны коткарыр бәлки. Без бер-беребезгә яхшы мөгамәләләр була башларбыз, иншаллаһ. Буны башка гыйлем менән булмай эшләп. Ана шул безнең өйрәткән динебез ашагына, өйрәнгән динебез ашагына шул зур дәрәҗәләргә ирешергә була. Дөньяла. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең кушкандарын үтәй башлау, ул кешене ниндәй генә булмаһын, ниндәй генә асыл, ниндәй генә явыз кеше булмаһын, уны яхшы якка өндәй, яхшы якка үзгәртә. Буны башка кешеләргә карап та бергә була, дини кешеләргә карап, уларның тәҗрибәһе менән, уларның насихаттары менән тыңлагыз, белмәгәндәр белгәндәрдән һорарга тиеш дигән. Уны өйрәнүдә оялу юк. Ояларга кирәкмәй. Кешенән тартынып, миңа бу шулай дип әйтерме, тигәләй дип әйтерме дигән нәмә юк динде. Онда оялу ул имандан дигән, но динде өйрәнүдә оялу юк. Башкалардан ояларга кирәкмәй. Шуңа әлхәмдүлилләһ, барыгызла инде ошо үзегездә яйлап өйрәнә башлагыз. Кемдер мөмкинчелеге юк, кемдердән мәсҗидләргә йөрергә, я булмаса мәдрәсәләргә йөреп алырга, үзегез үз алды өйрәнегез,
үз алды өйрәнә башлаһаң, күпләр моны хупламай, үз алды өйрәнһәң, яңылышаң. Әлбәттә, кеше үз алдына өйрәнһә, ул яңылыша. Ана шул яңылышу һине алып килер дөреслеккә. Һин яңылыштың икән, һорауың килеп сыкты икән, югер белгән кешеләргә. Әгәр дә һин үҙең өйрәнә башламаһаң, һинең булмас каламыш вакытың да етмәй калыр, шул бәхеткә ирешә торган гамәлләрне өйрәнергә. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуһ.